1930 елдің 20 мартында Бикбулат ауылында туып үсеп, ошу ук авылда гомер кисереүсе Хәсән Мәхиян улы Кинябаевты 90 яшьлек гомер байрамы менән якындары тәбрикләй. Бөек ватан һугышы башлангас, 11 яшеннән эшкә егелгән. Бикбулат авылында 4 класс белем алып өлгерә. Бүтән укырга насип булмай. Һугышка киткән агалары, атаһы өчен дә эшләргә туры килә уга. Колхозда төрле эштәр башкара. 1950 елда армияга алына. 1954 елга тиклем хезмәт итә. Кайткас кадерле әсәебез Мәхия Кыдырас кызы Фәткуллинага өйләнә. Әзрәк колхозда эшләп алгас, Мурактагы промкомбинатка эшкә инә. Унан Күгәрсен районы Мурак урман хуҗалыгына күсә һәм 30 елдан ашыу урмансы булып эшләп, хаклы ялга сыга. 1990 елдан алып дин юлында 8 ел авылдың имамы булды. Хәзер дә олы яшьтә булуына карамастан дини канундарды yerine yetkirib үтәй, уразаларын, намазларын калдырмай. Атайыбызы тормыш юлдашы, уландары, килендәре, егән-янсәрдәре, бүлә-бүлә сәрдәре исеменнән кайнар котлайым. Исәнлек, һаулык, бәхетле картлык, безне куандырып, озак яшәүеңне теләйем дип яза безгә улыгыз Усман. Атайыбыз, безнең кадерлебез, без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә, туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Парлап канат кагу еңелерәк, язмыш һеҙҙе яңғыҙ итмәһен, тормош шишмәләре сылтырап аҡһын, мәңге-мәңге һыуы кипмәһен. Тип тамамлай тәбрикләү сәләмен һеҙҙең улығыҙ Усман һәм Ғазим Ильясов башҡарыуында атайыма йырын тапшырыуыбыҙҙы үтенә. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын.